Тимур Сулейманов, Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе. Алдынгылар хәрәкәтенең Татарстандагы төбәк бүлеге советы рәисе. Алдынгылар хәрәкәте Большая перемена конкурсы катнашучысы Диана Красовская тәкъдиме белән барлыкка килгән. Һәм Россия Федерациясе президенты Владимир Путин тарафыннан хупланган хәрәкәт. Ул балалар, яшьләрне берләштерү максаты белән оешты. Үзеңә дуслар табу, чараларда катнашу, үз проектыңны тормышка ашыра алу өчен. Бу хәрәкәт 12 юнәлештә эшли. Мәгариф, хезмәт, һөнәр, мәдәният, спорт, медиа һәм коммуникация, дипломатия, экология, туризм һәм башкалар. Ә Татарстанда исә 13-нче юнәлештә бар. Туган тел, милли мәдәният, традициялар дип атала ул. Сәлам һәммәгезгә. Бүген Калипның кунагы Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, Татарстандагы алдынгылар хәрәкәтенең җитәкчесе Тимур Сулейманов. İstemsiz. Менимчә, мин әз генә соңга калдым. Yok, sen de kile alasın. Ustaz bularak ayı. Biz sənət turunda әйтәбез mümkünliklər mühiti. Һәм шул принцип әлбәттә алдынгылар хәрәкәтенә бик тә туры килә. Юк, бер тапкыр була, ләкин бер тапкыр аннары бер кашан да килми. Шын булырга тиеш. Башта кызыксыну, аннары файда. Laugh out loud дип атала. Бик кызык дигән сүз. Мин бик күп җиңелдем. 1% кына ул җиңүләр булгандыр. Үзегезнең хәрәкәткә мине алмассыз инде, минемчә, мин әз генә соңга калдым. Юк, син дә килә аласың. Остаз буларак әйе. Анда безнең төп аудитория әлбәттә мәктәп укучылары һәм колледжлар студентлары. Булай, остаз буларак кем тери шул килә ала. Яра, мин бу турыда уйлармын. Әмма менә монда безнең утырган яшьләр, Калипкә килгән яшьләр, алар әлбәттә бу бәхеткә ирешү мөмкинлекләреннән күбрәк. Шуңа күрә сүзне аларга бирәбез, алар сораулар бирсеннәр. Сез Азалига. Тимур абай, алдынгылар хәрәкәте нинди оешма ул һәм монда эләгү нәрсә бирә? Ул хәрәкәт һәм аның эшчәнлеге дә шундый. Анда кем кызыклы һәм шул вакытта кызык чараларда катнашырга тели, кем үзе оештыручы буларак катнашырга тели, кем яңа дуслар табарга тели. Менә шундый яшьләрне берләштерә торган оешма. Бүгенге көнне күп кенә безнең республикада оешмаларыбыз бар. Сәләт оешмасы, әйтик. Мәктәпләрдә юнармия дигән оешма бар. Волонтерлар оешмалары. Менә алдынгылар хәрәкәте ул шул барлык оешмаларны берләштерә торган шундый платформа хәрәкәт булып тора. Чөнки безнең оешмалар күп булсалар да, бүгенге көнне дөресен әйткәндә яшьләрнең зур өлеше түгел. 10, бәлки 12% кына менә шул оешмаларга кирип анда катнаша. Әлбәттә безнең яшьләребез алар күпкә күбрәк. Шуңа күрә менә шул хәрәкәт ул 12 төрле юнәлешләрдә үз эшчәнлеген алып бара. Монда фән һәм технологиядә, монда мәгърифәтчелектә, монда медиа һәм коммуникация дигән юнәлештә бар. Хәтта халыкара мөнәсәбәтләр дә бар монда. Спорт, шулай ук шул безнең алдынгылар хәрәкәтендә бик зур урын ала. Шуңа күрә менә кызыксынучан, яңа проектларда катнашырга теләгән яшьләр алар алдынгылар хәрәкәтенә әлбәттә кушылырлар дип уйлыйм. Шул хәрәкәтебезнең аның бар бер шундый үзенчәлеге. Сез үзегез анда үз идея табып, уйлап чыгарып, шул идеягә план төзеп, команда кысаларында аны чынга ашырасыз. Әмма дә ләкин һәр вакыт сезнең яныгызда без олырак
шул хәрәкәтнең вәкилләре, остазларыгыз, укытучыларыгыз, алар сезгә ярдәм күрсәтәләр. Сез зритель, тамашачы түгел, ә сез төп каһарман шул оешмада. Ничек кергән анда менә ана ничек теркәлергә менә бәлки менә син ишеттеләр дә крәсләре килде, нәрсә эшләргә кирәк аны? Килсеннәр, иң беренчедән безгә язылыгыз. Без Телеграмда бар, без ВК платформасында бар, социаль челтәрләрдә бар, Яппи, Лайки, иң заманча, кызыклы яшьләрне җәлеп итә торган интернет социаль челтәрләрдә без бар. Анда bütün барлык мәгълүмат бар. Әгәр дә танышып киткәч кызыксынсагыз, сез кирә аласыз «Будь в движении.рф» дигән сайтка. Бу бит Россия күләм оешма. Менә шул сайт төп сайт. Анда шулай ук барлык низамәтләр белән таныша аласыз, максатлары белән таныша аласыз, кыйммәтләре белән таныша аласыз. Һәм сезгә туры килсә, анда инде теркәлү формасы бар. Ул җиңелчә түгел. Ләкин миңа калса бу сезгә бер яктан уйларга да вакыт бирә. Дөрестән дә сез телисез микән шул оешмага керергә? Әгәр дә юк икән, 1-5 минуттан кире чыгып китәсез. Бу бер яктан шаярту, икенче яктан әлбәттә бик актуаль. Ул кешенең теләге, үзенең теләге булырга тиеш. Обязательный булса, для галочки ул өчен хәрәкәт булмас. Шуңа күрә менә шул сайтка кереп таныша аласыз һәм гариза бирә аласыз. Бу беренче адым. Икенче адым ул сентябрьдән башлап безнең инде рәсми, матур, тантаналы рәвештә һәр районда теркәлгән яшьләребезне, яшүсмерләребезне без инде аларга атрибутика бирәчәкбез һәм матур шундый тантаналы кабул итү церемониясе булачак шул оешмага. Менә шундый планнарыбыз. Менә мин сайт турында әйткәчтен, мин кирип бөтенсенә укып чыктым, танышып чыктым. Һәм анда шундый сүзләр, мәсәлән, хәзер мин истә калды. Ягъни менә бу хәрәкәттә катнашучылар, алар хыяллана һәм ул хыялларын чынга ашыра белә дип язылган иде. Һәм бүген безнең бит әле менә бу хәрәкәттә инде катнашучы кеше Азат утыра мәсәлән. Шулай килде. Минем хәсрәүне Азатка бирәсе килә. Менә Азат, син нәрсә турында хыялланасың һәм аны ничек тормышка ашырга җыенасың? Шул вакытта Тимурга да бирәсе килә, уйлый торсын. Менә бу хәрәкәт аңа бу хыялын тормышка ашыруда ничек ярдәм итә алачак икән? Башта Азатны тыңлыйбыз. Минем иң зур хыялым ул биюче булып китергә. Мин аны бик яратам. Бию ул минем иң яраткан әйбер. Һәм син оста биюче буласың килә инде. Ие. Менә алдынгылар хәрәкәтендә ничек ярдәм итә алаңа? Бу хыялын чынга ашыруда. Иң беренчедән үзләре дә тартыла. Без моңа бик шатбыз. Азат әйтик, ул безнең танылган, республикада танылган Шарм дигән ансамбльнең вәкиле һәм ялышмасам 1-2 ай элек без шул Шарм дигән аларның үз йорты бар. Анда килеп, аларның яшьләре, балалары белән очрашып, анда алдынгылар хәрәкәтен булдырырга булдык. Анда клуб хәзер бар. Һәм әйтик, без аларны чакырдык, безнең җырыбызга бию куярга. Менә алар куйган бию, аны хәзер 1000дән артык яшьләребез бии белә. Димәк, хыяллар алар төрле булырга мөмкин. Аның өчен нәрсә кирәк? Теләктәшлек кирәк. Синең яныңда шулай ук синең фикердәшләрең булырга тиеш. Һәм алай булганда син үз хыялыңа ышана башлыйсың, синең канатларың үсеп чыга. Һәм шул вакытта хыялларың синең ниндидер конкрет планга, максатка әйләнә башлый. Шулай шул вакытта нәрсә кирәк? Кем кирәк? Остаз кирәк, тәҗрибәле кеше кирәк. Андый кешеләр бездә бар. Һәм безнең юнәлешебезнең берсе ул иҗат юнәлеше бар. Һәм әлбәттә без менә шул юнәлешкә багышланган аланнарда, лагерьларда оештырачакбыз, мәктәпләрендә оештырачакбыз. Һәм әлбәттә менә шул мөхиттә яңа остазлар белән танышып, шулай ук яңа белем, яңа тәҗрибә
туплап булачак. Бу икенчесе. Өченчесе без еш кына хыялланабыз, менә мин фәлән профессиядә белем алып, менә шу юлдан барам дип. Аннары икенче юнәлештә тәм табып, белеп, инде дөресрәк ничектер үзебез өчен юл табабыз. Шуңа күрә хыял кирәк әлбәттә, ләкин мөмкинлек тә кирәк. Менә алдынгылар, без сәләт турында әйтәбез, мөмкинлекләр мөхите. Һәм шул принцип әлбәттә алдынгылар хәрәкәтенә бик тә туры килә. Чөнки төрле юнәлешләр, төрле кызыклы кешеләр, остазлар менә шул мөхиттә булып, әлбәттә син үзең белән иң беренчедән таныша аласың. Һәм конкрет хыялны максатка, аннары конкрет планга әйләндерә аласың. Уверен, молодежь Татарстана будет достойно носить гордое звание первых. Республика поддержит все ваши начинания. Все только начинается, поэтому я прошу вот эту энергию, которая у вас есть, которой вы наполнились, несите ее дальше, потому что таких ребят, как мы, их много. Менә минем сорауым Азатка ие. Син анда нишлисең һәм укуыңа вакытың каламы? Мин Шарм үзәгеннән анда килдем. Тимур абый әйткәнчә, без аларның җырларына биюләр куябыз. Һәм менә бүген форум үткән чагында булды ачылу, анда да без биедек һәм бөтен Татарстан малайлары, егетләре дә безнең биюләрне бииләр. Укырга вакыт кала, мин 11 класс, егә дә бирергә кирәк бит инде, менә тегендә дә, монда да өлгергә туры килә инде. Афарин, Азат, рәхмәт дигәнең өчен. 11дә укыганны белмидем. 11дә укып, хәтта кешеләр килә икән, яшьләр килә икән. Димәк, нәрсәдер бар анда. Нидер магнит, нәрсәдер тарта. Хәзер бит яшьләрне булай гына, ничектер алдылап кына куйдыр, чакырып булмыйлар, тыңламыйлар сине булай. Юк, бер тапкыр була, ләкин бер тапкыр аннары бер кашан да килми. Шын булырга тиеш. Күзгә чалынды нейросеть дигән нәрсәләрдән да программалаштыру, хәзерге вакытта бик заманча популяр булган нәрсәләр. Нинди лагерьлар була һәм кемләргә аланда? Нинди сменалар була анда? Актив хәрәкәттә, алдынгылар хәрәкәтендә актив катнашкан яшьләрне без чакырабыз. Лагерьларда безнең төрле юнәлешләр, әйткәнемчә 12 юнәлеш, һәр бер юнәлештә аерым лагерь планлаштырыла. Шулай ук 5 форум булачак, 4 форум Булгарда, Булгар чатырлы шәһәрчектә. Анда берничә смена мәктәп укучылары өчен, берничә смена студентлар өчен булачак. Һәм шулай ук бер смена, уртак смена була, сәләт белән бергә биләрдә, 6нчы смена ул алдынгылар сменасы булачак. Без аны уртак командада
uyuşturabыз. Күптән түгел форум үтте бит инде алдыңгылар хәрәкәтенең казында менә мин әйтәм телевидениедә килеп чыгалар, урамда барам, урамда да каршыга килеп чыгалар, көн сайын кайдыр күреп тордым ул балаларны. Ничегрәк үтте, Тимур? Ничә бала катнашты? Миңа ошады, бу сорау күбрәк Азаткадыр. Чөнки ул катнашты, анда катнашучы буларак без аны оештырдык. Менә зур залда 1200 кешелек зал, һәм анда булган атмосфера ул шундый бик энергетик, көчле, шундый куәтле, һәм менә 1 сәгать дәвамында мин бик күп энергия үземә алдым. Чөнки яшьләр бик актив, алар бер-берсен белмәгән булсалар да, монда килгәнче, менә шул 3 көн эчендә минемчә чын дуслык хисе ничектер туды анда. Алар катнаштылар, үзләре иң беренчедән чыгыш ясадылар. Үз районын тәкъдир итү кичәсе булды. Һәм һәр район берничә көн атна алдан әзерләнеп бит аны әзерләнде менә шул чыгыш ясарга. Бу бер формат. Икенче чаралар ул экскурсия һәм кызыклы шәхесләр белән очрашулар, экология юнәлешендә, фән юнәлешендә, спорт юнәлешендә яшьләр шул юнәлеш кысаларында экстрим парк урам безнең дигән объектны, мотор паркны күрә алдылар. Һәм 3нче чара менә шул форум кысаларында ул проект сессияләре, кайда алар дискуссия форматында аралашып үз тәкъдимнәрен безгә хәрәкәткә бирә алдылар. Чөнки бу бит яшьләр хәрәкәте, димәк алар үзләре аны булдырырга тиеш. Без уйлап чыгарган чаралар түгел, алар үзләре тәкъдим иткән чаралар. Әйтик, шул ук киберспорт юнәлешендә булачак безнең хәрәкәтебездә. Сез беләсез, киләсе елны Казанда игры будущего, менә киләчәк уеннары дигән шундый зур чара булачак. Һәм безнең бер шундый идея бар, хыял бар, яшьләребездән килгән хыял. Ул мәктәпләрдә мәктәп укучылары өчен шундый аерым лига булдыру, фиджитал лига. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Бер тайм әйтик видео, кибер форматта уйныйлар футбол, аннары шул ук команда белән алар урамга чыгып, туп тибәләр, футбол уйныйлар, спорт кырында. Димәк, син онлайнда гына түгел, әгәр дә телисең икән катнашырга, син монда да, тигендә дә үзеңне күрсәтә аласың. Бу минемчә бик актуаль, чөнки бүген бик күп яшьләр, алар әлбәттә интернетта киберспорт белән шөгыльләнәләр. Алай біз аларны кайтара алабыз. Әйтик, иҗат юнәлешендә бию һәм җыр гына түгел, аниме фест хәзер без оештырабыз. Ул да меңләгән аудитория яшьләрне җәлеп иткән шундый хобби, кызыксыну. Минемчә без әлбәттә менә шул юнәлешкә дә игътибар бирергә тиешбез. Ул яшьләр хәрәкәте һәм заманча булырга тиеш. Алай гына без яшьләребез белән ниндидер бөек кыйммәтләр турында сөйләшә алачакбыз. Башта кызыксыну, аннары файда. Әгәр дә файдалы итеп оештырыр икән бу беренче безнең фикер булса, без яшьләрне аларны җәлеп итү авыррак булыр дип уйлыйм. Башта кызыксындырырга кирәк. Кызык, сиңа бирәк заман үзеңә бик каты заман белән бергә атларга туры килә инде буларны. Белеп барырга туры килә бөтен нәрсәне яшьләр. Менә косплей юнәлешендә катнашырга әзерләнәм. Минемчә, менә белмим синең өчен ничек, менә минем өчен бу яңа формат. Cosplay, cover dance, K-pop. Монда утырган яшьләребез өчен бу әлбәттә таныш һәм аларның күзләре ничектер башкача яна башлый. Яшьләрнең сленгы бар бит инде аларның. Син инде һаман гел яшьләр белән эшлисең кашаннан бирле. Син инде аны беләсеңдер, мин үзем өйрәнеп утырдым.
Білмейді үйретірсің мені. Бәлки менә сиңа да миңа да була инде бу бирем дигәндәй беренче чиратта сиңа менә яшьләр әйтә үзләре сленгта куллана торган сүзләрне сиңа тәрҗемәсен әйтергә туры киләчәк. Бәлки ң татарча вариантын эзләп карарбыз без менә монда хәзер. Яхшы. Алайса нигә без чит телдә генә сөйләшергә? Киттек. Easy. Easy. Җиңелчә. Мут. Мут кайф. Prank. Prank şayartу. Мәзәк шикле бай. Proof. Proof дәлил. Исаплау. Син дә профессор булганчы, профессор булгансың. Ничек? Cringe. Кринж. Зашквар. Шулай да әйтеп була. А татарчасы ничек була? Татарчасы білмеймін ничегрәк. Татарчасы әллә ничек. Сәйер. Сәйер сантый. Менә шулай да әйтеп була. Crush. Матур, шибәр, сигән ярым, алай да әйтеп була. Target. Target. Аның тур тәрҗемәсе максат. Target конкрет аудитория. Шулай тәрҗемә итеп буладыр. Laugh out loud дип аталау. Бик кызык дигән сүз. Тагын берсе LP. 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 Личное сообщение. LP. Якын дустың. Якын дустың? Лучшая подруга. Булды. Язып куясың. Рәхмәт. Булды, язып куйдым. Skill. Skill. Синең көчле сыйфатың, әйтик, бии белсәң, менә синең төп skill ул бию skillы дип әйтеп була. Chillit. Chillit. Рәхәтләнеп ял итү. Менә безне монда онлайн күрепме, ничекме, Аксубайдан килеп җиттеләр әле сәфәр. Сәфәр сәлам. Исәмсез. Яхшы. Ничек килеп кирдең син бу хәрәкәткә? Әз генә таныштырып кит әле. Мин сәләттә баштан идем. Анарысын мига әни ул баштан ул наставник кебек анда керде. Анарысын мига да ошады. Мен дә инде анда кердем. Хәзер инде без гаиләбез белән Алдыңгылар хәрәкәтендә. Алдыңгылар хәрәкәтендә, әйе. Сез гаиләгез белән алдыңгылар аласыз. Сез белән шөгыльләнәсез, нәрсә кызыксынасың. Баскетбол. Син спортсмен. Җырларга яратам. Вот. Шундый хәлләр. Сәфәр менә монда әйтеп киттек, без форум үтте дибеме, менә анда катнашкан кешеләрдән сыйчык, син дә катнашкансың беләме? Ниндирәк фикерләр калды синдә? Нәрсә ошады сиңа? Форум бик кызык узды. Без күп кем белән таныштык, әйе. Күп кая булдык, ТНВда безгә күрсәттеләр, ничек анда бик матур, анда бик кызык. Тапшыру төшергәннәр ничек инде? Әйе. Эфирга ничек чыкканнар. Бик кызык иде. Күп кешеләр, күп балалар, бөтенесе сәләтле, акыллы. Мига бик тә ошады. Тимур абый, сез студент чакта күп конкурсларда җиңгәнсез. Студент года, лидер года, сездә җиңә алмам, барып чыкмас дигән уйлар булдымы? Ул уйларны ничек җиңдегез? Мин бик күп җиңелдем. Менә җиңү 1% кына ул җиңүләр булгандыр. Җиңү ул төрлечә килә ала. Шулай бит, кемнеңдер сәләте бар, һәм ул үз сәләте белән җиңү яуларга мөмкин. Кемнеңдер бик үк җиңел килеп чыкмый, кайсыдыр теге хәрәкәтләр, юнәлешләр, һәм анда күбрәк тырышырга кирәк. Менә чын җиңү ул бер тапкыр җиңү түгел, менә үзеңне җиңүче итеп хис итү. Аның өчен иң беренчедән кирәк тырышлык, икенчедән кирәк тырышлык, өченчедән кирәк тырышлык. Менә синдә булган синең сәләтең, ул аны сиңа ярдәм булып торырга тиеш. Ул
алда түгел, ул артта булган ниндидер теге синең җилкәннәрең ул тырышлык, ә менә җилкәннәргә теге өстәмә көч, җил, ул менә синең сәләтең. Менә иң беренчедән кара булырга тиеш, җилкәннәрең зур булырга тиеш, һәм мөмкинлекләрне син табарсың. Шуңа күрә менә эшләргә кирәк һәм тырышырга кирәк. Үзеңне бер кайчан да жәлләмәскә, мискин булмаска. Алай булса син инде җиңүче. Хәтта бер конкурста соңгы урының булса да, ул вакытлыча гына. Син аннары җиңүгә барыбер ирешерсең. Тимур абый, менә сез хәзер Татарстанның алдынгылар хәрәкәтенең җитәкчесе, ә менә безнең яшьтә сез кем булырга хыяллана идегез? Сезнең яшьтә ул ничә яшьтә? 14-дәме, 16-дәме, 7-дәме? 17 яшь дип алыйк. 13-14-дә укытучыдыр. Татар теле укытучысы. Ого! Мин 9 яшьтән сәләткә йөри башладым. Сәләт аланнарына, сәләт мөхитендә, шул вакытта татар теленә карата ничектер ниндидер зур мәхәббәт уяна башланды. Әлбәттә, тел дәрәҗәсе андый ук камил булмагач, күп кенә укыдым, тырыштым, һәм менә шулай укып, катнашып, яшь шагыйрьләр конкурсларында катнашып, Габдулла Тукай шигырьләрен өйрәнеп, укып, ничектер татфакка керим әле дигән шундый хыял белән мин бер күпмәй яшәп тордым. Аннары 14-тән инде 15-16 яшьтә икътисад белән кызыксына башладым. Олимпиадада катнашып, анда җиңү яулап, зур кызыксыну менә икътисадка карата минем уянды да. Шуңа күрә менә шул юлдан киттем. Әмма менеджер түгел, күбрәк теория, макроэкономика, менә шул юнәлештә. Бию белән дә шөгыльләндем. Мин 10 яшьтән 17 яшькә кадәр бик каты бийдем. Бальный танцы. Бальный танцы. Бал биюләре. Һәм 16 яшьтә генә ничектер үзем өчен менә шундай фикергә килдем. Юк, бу спорт, шул спорт юнәлештән бармыйм диеп, фән юнәлешеннән барырга дигән фикергә килдем. Шуңа күрә бер күпме вакыт мин шулай ук бәлки спорт белән үз тормышымны бәйләргә дигән фикердә йөрдем. Бик зур хыяллар бар, шәһәр төзү хыялым да бар. Яли. Инде шәһәр ул. Юк, хыял булып калырга тиеш бит диләр. Әйтергә яраганнар бармысың? Бар, без ничә инде 30 ел буе биләргә кайтабыз бит. Менә биләр белән биләр тарихы белән кызыксына башладым. Һәм менә бүгенге Иннополис нинди зур шәһәргә әйләнә башлады, әйеме? Ничә 10 ел эчендә. Димәк, бүген көнне, менә бүгенге заман технологияләре, алар зур хыялларны тиз арада чынга ашырырга ярдәм итәләр. Менә шуңа күрә хыял бик кирәк. Хыялсыз минемчә кеше яши алмый. Иртән уянасың да, нәрсә сине уята, нәрсә сине алга таба барырга тәргиш булып тора, ул әлбәттә хыял. Чөнки хыял арттан тертми сине, ул сине ничектер алга таба җәлеп итә. Искә таба. Менә шуңа күрә шундый хыяллар.
хочу вам сказать большое спасибо, что вы поверили в движение первых. Давайте будем добрыми друг для друга, для того, чтобы это был праздник для нас всех. Тимур абый бөтен кеше гений түгел бит, ничек уңышка ярый? Ничек уңышка ирешеп була? Нәрсә ул уңыш? Иң беренчедән. Минемчә, иң зур уңыш, әгәр дә син үзеңне бәхетле итеп хис итәсең. Менә бу иң зур уңыш. Әгәр дә без гений белән сөйләшсәк, аңа син бәхетле дигән сорау бирсәк, ул мин менә ничектер шикләнәм, ул әйе мин бәхетле дип җавап бирер шул сорауга. Чөнки менә бәхетле булыр өчен синең яныңда дусларың булырга тиеш, фикердәшләрең булырга тиеш, яраткан эшең булырга тиеш. Әгәр дә син яраткан эшең белән шөгыльләнәсең икән, әгәр дә синең яныңда синең шатлыкларны уртаклашкан кешеләрең бар икән, менә минемчә ул уңыш. Әгәр дә син мәктәпкә теләп барасың икән, һәм анда синең дусларың бар, ул уңыш. Кемдер 5-ле ала, кемдер 3-ле ала, кемдер 4-ле ала, без төрле. Һәр кешенең менә үз сәләтләре бар, һәр кеше сәләтле. Аның өчен мөхит булдырырга тиеш, үз сәләтеңне күрсәтер өчен. Ләкин менә бәхет, чын уңыш ул үзеңне бәхетле итеп хис итү. Ул үзебездән генә тора. Ул акчадан да тормый, хәтта сәламәтлектән дә тормый. Күп кенә яшьләр, олы кешеләр дә кызганычка каршы, алар менә аларның мөмкинлекләре шикле. Ләкин алар үзләрен ничектер юлмаеп торалар, әйеме? Чөнки алар нәрсәдер белә. Менә башка кешеләрдән әйбәтрәк белә торгандыр. Алар үзләрен бәхетле итеп тоя белә. Менә бу иң мөһиме. Аның өчен әлбәттә яратып, рәхәтләнеп эшләргә кирәк, ял итәргә кирәк, һәм аның өчен кирәк мөхит, дуслар кирәк. Менә хәрәкәтнең төп максаты, дөресен әйткәндә, менә чын максаты аның. Ул менә һәр бала өчен менә шундый мөмкинлек булдыру. Ул килеп чыкмый менә күктән, төшми беркемнең җилкәсенә дә. Ул хәрәкәт ашагына, эшчәнлек ашагына сиңа аның тәмен тоярга мөмкинлек бирә. Син бергә походка барасың икән дусларың белән, менә алар белән таныша аласың. Алар шуннан бирле синең классташларың гына түгел, алар синең белән бер хәрәкәтнең вәкилләре. Менә шул минемчә чын уңыш. Шәп. Син бөтенләй икенче тагында тирәнәеп, ничектер икенчеләнеп килгәнсең. Шулаймы? Әйе. Ничектер ачылып димесең, хәтта шундый. 1200 бала. Ачылмый кара дигән. Әйе, алар ачалар керәләр дә, аннан да селфи ясап, синең белән бергә. Әле әйттеләр генә, миңа бүген менә апушка килгәнсеңме? Син ул килә, менә балаларны кочаклый, алар белән шулай сөйләшә, исебез китте дип шулай сөйләп утырдылар миңа бүген кешеләр, әйе, синең турында. Менә 5 ел дәвамында министрлыкта эшләдем. Хәзер кайттым, балаларга якынрак, яшьләргә якынрак. Шул дулкында.
Патриотизмға, ватанпәрвәрлікке ничек торада басым ясала дип аңладым оқуым буенча сайттан. Менә минем сұрысы килә менә яшьләрдән. Әмма сез аны җавап биргәндә ниндидер клише, алдан кемдер әйткән сүзләр белән түгел, менә сез үзегез ничек тоясыз? Менә туган җир нәрсә ул сезнең өчен менә? Нәрсә ул? Уйлаганыгыз бармы гомумән? Әлбәттә, минем туганнарым, әти-әниләрем, минем инеләрем, сеңелләрем, дусларым. Шулай ук мин үзебезнең илебез турында, республикабыз турында да шуны әйтә алам. Без шундый прям яхшы үсеш алган, прям шундый яхшы, шундый башкалардан аерылып торган төбәк. Әйе. Һәм минемчә, минем бәлки ташлап китәсем дә килмәс иде. Менә илебез шундый булганга, республикабыз шундый булганга. Һәм мин моңа бик шат. Һәм киләчәктә дә шулай дәвам итәр, тагын да күбрәк үсеш алырбыз, тагын да күбрәк мөмкинлекләребезне артырырбыз дип өметләнеп калам. Азали, синең кебек кешеләр булганда безнең шулай булыр мөгаен. Рәхмәт сиңа бик зур җавабың өчен. Менә синең Тимур, хәзер анда бит әле күрдем Россияны аш, ягъни открывай страну дигән ниндидер юнәлеш тә бар име. Менә син үзеңнең Россиядә кайда булып карыйсың килә тагын? Кайда булганың юк һәм күрәсең килә? Булганым юк, Камчаткада булганым юк. Анда барасым килә. Карелиядә булганым юк. Аны күрәсем килә. Якутиядә булганым юк. Күп җиргә менә дөресен әйткәндә, хәзерге вакытта 89 төбәк, һәр берсе минемчә ул үзенчәлекле, анда алар бик төрле. Анда төрле кешеләр тора. Һәр төбәкнең үз тарихы бар. Минемчә бөтенесе менә күпме күрергә мөмкинлек булса, менә шул кадәр күрәсем килә. Әйе. Чөнки ул тамырларны тыю, менә әгәр дә без ватанпәрвәрлек турында сүз алып барабыз икән, иң беренчедән аңларга тиешбез. Әйе, әлбәттә, һәр кеше ул үз өчен җаваплы. Ләкин безнең бит тамырларыбыз шунда. Без бит дәвамчылар. Һәм бездән дә яңа буын киләчәк. Ул bir яктан җаваплылык та, икенче яктан дөресен әйткәндә ул көч. Менә шул тамырларның көчен син тоя алсаң, менә тарихтан, борынгы заманнан булган, менә шул бабаларыбыздан килгән энергияны тою ул бик күп көч бирә. Һәм минем өчен Татарстан ул әйе кешеләр дә, гаилә дә, әти-әниләр дә, дуслар да, ләкин ул елгалар да, ул һава да, ул елның 4 фасылы да, һәм асылы да шунда. Кыш көне салкын, чаңгыда шу, яз көне кояш һәм табигатьнең уяну чагы шулай бит. Ташуны күрә. Әйе, аның тәме шунда. Әйе, мин 1 ел яшәдем Испаниядә. Бик матур. 365 көн кояш. Ләкин ул минеке түгел. Һәм менә Татарстан ул безнең җиребез. Һәм монда безнең күп мөмкинлек бар. Бу бит Татарстанны үстерү мөмкинлеге. Ул бит минемчә менә шул ул хыял булып тора. Һәм шул хыял ул бик көч бирә. Әлбәттә, һәр яшьтә безнең мөмкинлекләребез төрле. 15-16 яшьтә без үзебез үсәбез, үзебез шул мөмкинлекләрне кулланабыз. Бибез, җырлыйбыз, укыйбыз, яшьләр оешмаларында катнашабыз. Бер күпмедән соң эшкә алынабыз, эшлибез. Һәм бөтенебезне, һәм бер-беребезне үзебезнең беренчедән белү мөмкинлеге ул. Икенчедән шулай ук Татарстанның зур командасы итеп хис итү ул көч бирә.
һәм Татарстанны үстерә. Менә хәзер мин моңарчы министр булып эшләдем. Бу урында тырыштым. Хәзер хәрәкәттә. Әйтик, менә Сәфәр Аксубайда тырыша. Ул тырыша Аксубайны матур район итеп ясарга аңа мөмкинлек. Команда туплап, алдынгылар хәрәкәте белән бергә башка оешмаларны җәлеп итеп, аны үстерү һәм шундый хисләр белән яңа буын яшьләре үссә, минемчә, киләчәктә ул каядыр еракта түгел. Ул бүген, бүгенге 3нче класста укыган яшьләр, мәктәп укучылары, алар бит студент 2030 елда гына булачак. 2030. 2030 елны күрәсегез килсә, барыгыз күрешегез 3нче сыйныф укучылары белән, алар белән бүген эшләргә кирәк. Менә хәрәкәтнең максаты шул. 1нче класстан, хәтта балалар бакчасыннан башлап, балалар белән даими рәвештә яшьләр белән эшләү, элемтәдә булу, сөйләшергә кирәк. Уверен, молодежь Татарстана будет достойно носить гордое звание первых. Республика поддержит все ваши начинания. Все только начинается, поэтому я прошу вот эту энергию, которая у вас есть, которой вы наполнились, несите ее дальше, потому что таких ребят, как мы, их много. Унике юнәлеш дедек, ama Татарстанда 13 юнәлеш. Әйе, Татарстанда 13 юнәлеш. Милли мәдәният һәм традициялар юнәлеше бар, әйеме? Бу турда бу ничек тормышка ашырыла, бәлки бер күрсәтеп китерерсез. Әйе, бу үтәли юнәлеш, үтәли принцип. Чөнки без әйтәбез, ватанпәрвәрлек. Нәрсәдән башлана ул? Үзебездән башлана, тамырларыбыздан башлана, безнең туган телебезгә карата мөнәсәбәттән башлана. Без төрле һәм безнең көчебез менә шул төрле булуыбызда. Һәм бердәмлек тә шуннан гыйбарәт. Әгәр дә без бер-беребезгә карата шундый хөрмәт хисе белән аралашсак, шундый мөнәсәбәт белән аралашсак, минемчә ул без торган төбәктә, районда, авылда туган җиребезгә карата мәхәббәт хисен уятачак. Безгә үзебезгә менә без торган җирдә рәхәт булырга тиеш, һәм без аның өчен көч салырга әзер булырга тиешбез. Менә шуннан ул үсеп чыгар. Россия күләмендә дә булачак. Ләкин иң беренчедән ул менә туган тел, туган мәдәниятның, халкыбызның тарихы, родина сүзенең аның тамыры да шул бит, род. Әйе бит, нәсел. Үз нәселеңне син белергә тиешсең. Син беләсеңме нәселеңне? Шәҗәрә Әйе, беләм. Әйе, безнең
шәҗәрә без ул төзелгән, һаман без яңа мәгълүмат истәп барабыз. Менә 13 буын безнең бар. Билгеле кемнәр булганнар алар син ничек торган? Күпчелеге мәгърифәтчелектә. Муллалар, укытучылар. Менә шул юлны мин дә дәвам итәм. Монда Ильясның соравы калган икән монда. Әтиегез биргән иң яхшы киңәш нидә булды? Күп булды. Иң яхшысымы түгелме? Менә иң беренче башка килгән киңәш менеджменттан ул. Идарә итү юнәлешеннән. Әйтәк, bütün әйберләрне командага биреп була. Ничек атала ул? Делегирование. Ләкин ике әйберне бер кайчан да ярамый башка кешегә эш итеп кушу. Син үзең шул ике эш белән шөгыльләнергә тиеш. Беренчесе фән, икенчесе мәхәббәт. Әтинең шигыре дә бар шундай, мискин булма дигән шигырь. Менә бер кайчан да мискин булмаска ярамый, кирәкми. Шуңа күрә эшең дә, ниятең дә ул уртак булырга тиеш. Һәм сәләт, әхлак алар бергә булырга тиеш. Сәләтле һәм көчле булу бу бер критерий. Икенчесе обязательный, мәҗбүри һәр кеше өчен ул әлбәттә әхлак. Менә шул ике сыйфат булса, bütün нәрсә килеп чыга, адам кеше булырга мөмкин. Булай адам булып туа, ләкин тырышлык адамны кешегә әйләндерә. Шәп. Җүдә табый дигәч, тамырлар дигәч, аның бит тамырлар контакты менә нәрсә? Контактысы бар. Без җырлап биргән дигәләр. Шундый матрисик музыкасы. Камиләнең соравы калган икән, гафу итегез. Тимур абый, шулай да алдынгылар хәрәкәтеме, сәләтме? Нигә безгә сайларга кирәк? Сәләт тә, алдынгылар хәрәкәте дә. Бу бит сайлау түгел. Менә тигендә дә катнашып була, монда да. Менә сәләт ул минем өчен фикерләү рәвеше. Мин яшим, фикерлим сәләтнең низамәтләренә нигезләнеп. Бүгенге көнне алдынгылар хәрәкәте ул минем яшәү рәвеше. Мин шул уйлар белән туам, торам, иртән уянам, эшкә йөрим. Менә чөнки минемчә алдынгылар хәрәкәте ул масса күләм шундый хәрәкәт, Россия күләм хәрәкәт. Һәм ул барлык хәрәкәтләрне берләштерә ала. Ләкин анда кергән хәрәкәт, һәр хәрәкәт һичшиксез ул үзе булып калырга тиеш, шулай бит. Ул әйтәләр плавильный котел. Менә алай булырга тиеш түгел. Кырда күп чәчәкләр. Алар матур, төрле булырга тиеш. Сез, яшьләр, менә һәр берегез өчен үз чәчәк булырга мөмкин. Менә алдынгылар хәрәкәте ул менә шул кыр. Менә һәр чәчәккә үсәргә мөмкинлек бирә торган шундый мәйданчык, шундый хәрәкәт. Шәп, рәхмәт, Тимур. Һәм менә бу хәрәкәт яшьләрнең рухи үсешенә дә ярдәм булсын иде. Сиңа килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт, сиңа рәхмәт бишә. Авыр эшеңдә зур уңышлар, сабырлык. Уртак эшебез булдырыбыз алабыз. Кале тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз.